Зәйнең Карамалы ял паркында мәктәп укучылары бердән булып сыерчык оялары эләләр. Игелекле гамәлгә Зәйнең һәр белем йорты да кушылган. Һәр яз сайын кош оялары ясап үлү районда матур традициягә әйләнде. Эта акция только начало. Надеюсь, каждый год мы его будем еще в более расширенном варианте. Не только в нашем городе, и у нас есть такой же микрорайон Мирный, Старый Заинск. 7-нче мәктәп укучылары да сыерчыкларны каршы алырга ныклап әзерләнгән. Хезмәт дәресендә алдан барысын да исәпләп тырышып уялар ясаганнар. Я считаю, что установка скворечников помогает птицам, которые прилетают с теплых мест, прижиться здесь, чтобы они не умерли от голода, потому что домики им помогают жить, и они там строят свои гнезда. Кадер мәктәбе коллективы да игелекле акциягә бик теләп кушылган. Бүген алар 8 уя ясап алып килгән. Канатлы дуслар өчен йортларны үзләренең ихаталарына да ясап урнаштырганнар. Кышлар көненә 8 сыерчык оясы ясадык үзебезнең мәктәп белән, балалар белән. Завхоз белән, Эгизәр абый белән. Менә монда куярга килдек. Иң мөһим әйбер, потому что кышларны көтеп алабыз бит инде. Авылда яшәсәк тә һәрберебезнең шәһәр уя тора өйләрдә. Сыерчык оясы элү акциясе район буенча әле дәвам итәчәк. Канатлы дусларга оя бүләк итәргә теләүчеләр бу эшкә бик теләп кушыла ала. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре.